Апрель Тукай айы көннәрдә бу арада нәкъ Тукайдагыча бик салкын ва бик иссе түгел, урта һава. Дүшәмбе татар җәмәгатьчелеге аның каберенә чәчәк салачак, 15-е дөньядан киткән көне. Ә инде нәкъ 2 атнадан Тукай туган көн. Аның исемен йөрткән дәүләт бүләген алучылар игълан ителәчәк. Иҗат әһелләре өчен төп бүләкне кино сәнгатендәге Оскар белән тиңләргә булыр иде. Быел ярыш ва көрәш аеруча кызу булырга охшаган 16 номинант. Әйдәгез сайлау төшенчәсе белән әйтсәк, бәйсез белгечләр белән экзит пул уздырыйк әле. Сүз Айзат Шаймардановка. All the stars from Black Panther. Лос-Анджелеста кызыл киләм һәм иң купшы киемнәр Оскар булыр бу. Казанда исә шигъри җанлы кешеләр белән тулган майдан шигърият көне. Җиңүчеләрне игълан итү тегендә дә монда да ел вакыйгасы. Оскар белән Тукай премиясын чагыштыру дөрес түгел, алар башка формат диярсез, ләкин Татарстанның төп дәүләт бүләге. Тыйнак булса да, һәр вакыт бәхәс уята, имеш-мимешләр тудыра һәм билгесезлек саклый. Быел Тукай бүләгенә 16 кандидат чыгарылды. Шуның 13-е аерым кандидатлар һәм 3-се иҗат төркемнәре. Иң күбесен язучылар тәкъдим итте. Гадәттәгечә, быел 6 каләм иясе. Марат Амирханов, Талгат Галиуллин, Галимҗан Гыйльманов, Нурислам Хасанов, Эльмира Шәрифуллина һәм Ахад Гаффар. Рәссамнар арасында исә өчәү: Надир Әлмиев, график эшләре, шагыйрьләр җыентыгына иллюстрациялар һәм Татарстан Алтай пейзажы өчен. Шулай ук Рифкат Вахитов һәм Мәдияр Хаҗиев та дәгъва кыла. Музыка өлкәсендә Айдар Файзрахманов татар фольклор үсешенә өлеш керткәне өчен. Һәм Рифат Фаттахов Вахапов фестивален оештырган өчен. Bir композитор тәкъдим ителде. Әнвәр Шәрәфиев. Кино белгече Елена Алексеева Казань кинематограф из века век монографиясе өчен һәм 3 иҗат төркеме. Камал театры артистлары төркеме. Люция Хамитова, Радик Бариев һәм Искәндәр Хайруллин. Гөлҗамал, Җирән Чечән белән Карачач Сылу, Карачекмән 3 сеңел Дон Жуан спектакльләрендә сәхнә образларын тудырган өчен. Шулай ук Созвездие йолдызлык фестивален оештыручы 8 кеше һәм алтын битлек яулаган Әлиф иҗат берләшмәсе. Режиссер Туфан Имаметдинов, хореограф Марсель Нуриев, композитор Эльмир Низамов һәм биюче Нурбек Батулла. Инде хәзер шушы саллы кандидатларның иң яхшыларын сайлап алачаклар. Гадәттә 3 кешене билгелиләр, ләкин төрле елларда төрлечә була. Һәр сайлауда экзит пол яки сораштыру оештырылган сыман без Тукай премиясе комиссиясына кермәгән 5 белгечнең фикерен белештек. Мин фикеремне әйтәчәкмен, беркем дә миңа үпкәләмәсен, рәнҗемәсен. Айдар Файзрахманов минемчә нык лаек бу премиягә. Рәсемнәр арасыннан әйтерим Надир Әлмиевне бик авыр жанрда эшли, бик катлаулы жанрда. Афорт жанры ул хәзер бик сирәк рәссамнар ул өлкәдә эшли, чөнки аның хезмәте бик авыр. Язучылар арасыннан тавышымны биререм Талгат Галиуллинга. Мин игътибар итерем менә Йолдызлык Созвездиенең фестиваленә оештыручыларга, конкурска. Мин аеруча әйтерем менә безнең театр өлкәсендә ул Радик Бариев, Искәндәр Хайруллин һәм Люция Хамитова. Люция Хамитова, Искәндәр Хайруллин һәм Радик Бариев. Менә шу 3 актер берничә сыйфатлы резонанслы спектакльдә шундый трио булып уйнаганнар. Икенчедән Әлиф спектакленә, чөнки театр елы, күбрәк театрлар булсын. Язучылардан мин мәсәлән шәхсән үзем Ахад Гафарны тәкъдим итәр иде. Нык тәэсир итте Надир Әлмиевнең күргәзмәсе. Күрәзәлек итә алам. Созвездие йолдызлыкка бирмәй калмаслар. 15 еллыгы бу чараның дип. Анда 3 рәссам тәкъдим ителгән бу ел. Һәм мин мәсәлән үземнең йөрәгем белән Рифкат Вахитов өчен куйгырам. Бер генә эшен, бер генә хезмәтен әйтәм. Аның Улуг Мөхәммәдкә багышланган һәйкәл эскизы гына да үзен итә. Аннары үземнең йөрәгем яна Айдар Файзрахманов өчен. Сәнгатьтән башлыйм, Камал театры. Икенче урында Эльмира Шәрифуллина язучылардан, өченчеләрдән, рәссамнардан Надир Әлмиев һәм тагын икесе. Белмим, бәлки мине ачуланырлар. Мин Созвездияны яклыйм һәм Рифат Фаттаховны. Айдар Файзрахманов, Алиф иҗат төркеменә, Камал театры,
группасына Галимҗан Гыйльман һәм Ахад Гафар. Күргәнегезчә, фикерләр төрле, менә Тукай премиясе турында гомумән сөйләшсәң, бәхәстән чыгып булмый. Теге яисә бу кандидатка дөрес бәя бирелмәдедән башлап, көнләшәсең ише шәхескә кагылуларга кадәр. Тукай премиясе ничек бирелергә тиеш? Белгечләр фикере. Минемчә, менә нинди басым ясарга кирәк? Анализ ясаганда, ул тарихка кирип каламы ул әсәр? Киләчәктә кирәк буламы? Ул әсәрләрнең, ул иҗатның классикага әйләнүе мөмкинлеге бармы? Шундый иләк ясар кирәк менә экспертлардан. Алар шундый ярдәм итәргә тиеш комиссияга. Безнең президент кул куйган, президент раслаган положениене алар үтәмәй бозалар. Анда язылган. Соңгы 5 елда иҗат ителгән эшләр өчен, әсәрләр өчен бирелә дип. Анда карыйсың, мәсәлән, 30 ел элек язылган әсәрләр килеп кергән. Бүгенге татар дөньясында татар сәнгатендә вакыйга булган әйбергә бирелү яклы мин. Иҗат җимешенең милли яшәешкә яисә милли рухи тормышка әһәмияте йогынтысы бар икән, димәк биргә кирәк. Тукай премиясына кемнәр лаек булачагы инде 26 апрельдә бөек шагыйрь туган көнне билгеле булачак. Ул көнне биредә шигырь бәйрәме инде төштән соң Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында җиңүчеләрне игълан итәчәкләр. Күп калмады. Нәкъ 2 атна. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Андерсен Тальсов, Яңа Гасыр каналы.